Халиса Ширмән. Буш кул белән килдем бу дөньяга. Буш кул белән бер көн китәрмен. Аңа кадәр әле тәкъдир язган. Гомер юлын көндә үтәрмен. Бер кайгысыз кемнәр яши икән? Минем дә бар хәсрәт күргәнем. Туйдым да соң бу тормыштан диеп, иртә кичен 100 кат үлгәнем. Шатлыкларсыз кемнәр яши икән? Шатланганым да бар, көлгәнем. Мин бәхетле, рәхмәт Аллам диеп, 7 күктә очып йөргәнем. Алтыным да, көмешем дә хәләл, артыгы юк, барысы таптаман. Юлларында изге фәрештәм бар, яман күздән мине саклаган. Күңелләрдә якты эзем калыр, дава булыр сагынып көткәнгә. Кемнәрнеңдер ихлас җылы сүзе дуга булып барыр үткәнгә. Буш кул белән килдем бу дөньяга. Буш кул белән бер көн китәрмен. Караңгыда балкып, яныгыздан йолдыз кебек сызылып үтәрмен.